Алдагы котлау сәламен без Ерак Нижневартовск шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең истәлекле 65 яшьлек матур юбилеен Иске Кулатка районының Вязовыгай авылында туып үскән хөрмәтле якташыбыз Аюкаева Мөнәвәрә Хәмид кызы каршылый. Аны онытылмаслык гомер тантанасы белән сеңлесе Мәүлүдә апа Мурсалимова, племяннигы Мансур, энесе Миясәр Джаббаров, Усмановлар гаиләсе Рафаэль һәм Гүзәл котлыйлар. 65 ел элек матур табигать кычагында урнашкан Вязовыгай авылында безнең кадерле апабыз Джаббаровлар гаиләсендә беренче бала булып дөньяга аваз сала. Алладан бәхет язган, без гаиләдә ялгыз түгел булып туарга. Син иң өлкәне. Шуңа күрә һәр чак безгә бар яктан да үрнәк өлгесе булдың. Бик зур рәхмәт, әти-әниебезгә безне, шук һәм шаян балаларны үстерешергә ярдәм иткәнең өчен. Якыныбыз, бүген дә без синең киңәшләреңне көн саен кулланып яшибез. Синдәй киң күңелле, олы йөрәкле, мәрхәмәтле кешеләрне эзләсәң дә таба алмассың бу дөньяда. Барысы өчен дә олы рәхмәт белдереп, матур туган көнең, юбилеең белән котлыйбыз. Апабыз хәзерге вакытта матур гомер өлешенә җитте. Кызына татлы уныкларын үстерешергә ярдәм итеп, ул аның белән бергә гомер кичерә. Еракларда булса да безне бер мәлгә дә онытмый. Көн саен шалтыратып, кирәк булса насихатын, киңәшен, хәтта шелтәсен дә бирә. Раббыма без бик рәхмәтле, синдәй якыныбыз булганга. Сиңа саулыкка төренгән иманлы картлык насип кылсын иде. Бала-аныклар бәхетенә куанып, матур картлык кичерербез. Барыбыз да сине бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Апам диеп әйтер кешем барын, шөкер кылып рәхмәт әйтәмен. Синең матур туган көннәреңне һәр ел саен зарыгып көтәмен. Апабызга Раббым саулык бирсен, кызганмыйча бирсен шатлыгын, өстәп бирсен иде жәлләмичә кирәк кадәр аңа байлыгын. Әти-әниемә олы рәхмәт, җан кардәшем бүләк иткәнгә. Бергә аның белән матур гомер, шатлык, авырлыклар үткәнгә. Кай чагында шак катып куябыз. Әллә дибез апам кырыштан, әллә инде Аллам тик бер үзе сыйфатлары өчен тырышкан. Котлы булсын матур туган көнең. Менә бергә табын артында язсын иде бик күп тапкыр тагын бәйрәмнәрне каршы алырга. Кадерле апабыз, сиңа дип махсус җыр сайларга тырыштык. Кәефең күтәренке, тормышың матур, киләчәгең якты булсын. Без сине бик нык яратабыз һәм кайнар итеп кышып, үбеп калабыз, дип төгәлләнә әлеге котлау хаты. Хөрмәтле юбилярчы, без дә бар изге теләкләргә кушылабыз һәм якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне махсус сезнең өчен яңгыратабыз. Апаемның туган көне, котлыймын чын күңелдән. Киләчәк дигән уйлары кабул булсын бүгеннән. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Бәхет нурларына тусын һәрбер яшисе көне. Бәхет шатлык куаныштан җырлап торсын күңеле. Без бер тамырның гөлләре, син бик тә якын миңа. Озын гомер, сәламәтлек теләп каламын сиңа. Бәхет нурлары
şatlık kuvadıştan jırlap tırsın küngelen. Bäxit nurlarına tutsun her bir yaşy sekini. Bäxit şatlık kuvadıştan jırlap tırsın küngelen. Bäxit şatlık kuvadıştan jırlap tırsın küngelen. Jırlap tırsın küngelen.